Безнең жылыны регулировать итә торган ручкасы бар. Ел башында трак коммуналь хезмәтләре өчен килгән түләү кәгазьләрен алгач, халык аптырашта кала, бигрәк тә җылылык өчен язылган сумма хафага сала, аеруча Казан, Яршалы, Бөгелмә һәм Зәйдә яшәүчеләрне. Нәрсәгә арттыралар? Квартира шулук, батареялар шулук, инде арта. Менә бер үзем торам, инде 6000 кирәк только квартплата, 3000-нан артык только за тепло. Күп килә. Менә декабрьдән вообще үстеләр. Не знаю, какой цифрларда алар, да? Жаловаться хочу. Хәзер бит инде установили, конечно, приборы. Алар булган домнарда экономно, кайда тормый, менә бүтән җылы китә шул икенче домнарга. Бәя артуның сәбәбен ачыклау өчен Яршалы прокуратурасы тикшерү уздыра, 183 йортта булалар. Әйтик, Ремжилстрой оешмасы карамагандагы 4 өйдә түләүләрне йорттагы гомуми исәпләү җиһазлары буенча түгел, узган кышта җылылыкны уртача куллану күрсәткечләренә таянып исәпләгәннәр. Тикшерү нәтиҗәсендә Ремжилстрой, Жилкомсервис, мәхәллә идарәче компанияләре җитәкчеләре адресына торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә хилафлыкларны бетерергә күрсәтмә бирелде. Аерым алганда кабаттан исәпләү тәләбе куелды. Татэнергосбытта җылылык өчен түләүләрнең артуын һава торышына бәйләп аңлаталар. Декабрь гадәттәгедән салкынрак була. Шуңа да ноябрь белән чагыштырганда җылылыкны 30%-ка күбрәк якканнар. Начисления у нас всегда являются... Без идарә компанияләр тапшырган күрсәткечләрдән чыгып исәплибез. Декабрь аенда чыгымнар күбрәк булды. Шуңа күрә түләүләр дә артты. Гыйнвар аенда көчле салкыннар булды. Шуңа да түләүләр 8%-ка артачак дип белдерде энергетиклар. Әмма журналистлар киресенчә гыйнвар аеның җылырак булуын искәртте. Әйтик, декабрь аенда температура уртача 10,7 градус булса, гыйнвар аенда 9,8 генә. В домах, где установлены узлы учета, Чыннан да тышта салкынрак булган сайын җылылыкны күбрәк бирәбез, әмма безнең исәпләүләрдә һава температурасы күрсәтелми. Энергетиклар әйтүенчә, исәп-хисап җиһазларын алдап булмый, шулай да иске йортларны тикшереп чыкканнар. Специально смотрели еще раз. Әлеге зур суммалар кемнеңдер гамәлләре аркасында килеп чыкмадымы икән дип тикшерү уздырдык, ләкин мондый очраклар ачыкланмады. Шуңа күрә Татарстанда исәп-хисапны яңадан үткәрмибез. Сюжетны эфирга әзерләгән вакытта Яршалылар гыйнвар ае өчен түләү кәгазьләрен алып та өлгерде. Декабрь ае белән чагыштырганда җылылык өчен түләүләр 100 сумнан алып 500 сумга кадәр арткан. В прошлом году 1,5 платили за отопление, а в этом году уже почти 4 с лишним. Нам столько тепла не дают, сколько мы платим. Әгәр дә түләүләр белән бәйле сорауларыгыз булса, үзегезнең идарә оешмасына яки Татэнергосбытка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Иң мөһиме, трак коммуналь хуҗалык хезмәтләре өчен вакытында түләү зарур. Татарстанда гына җылылык өчен бурычлар 6 миллиард ярым сумга җиткән. Руслан Судинов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.